Сәлем дуслар. Чистай шәһәре буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм мин бүген сезне шәһәр тарихы белән таныштырачакмын. Урта гасырларда биредә Жүкәтәү дип аталучы шәһәр урнашкан булган. Һәм монда болгарлар яшәгәннәр. Күргәзмәләр комплексы беренче гильдия сәүдәгәр Никита Чукашевның йортында урнашкан. Бүгенге көндә монда 9 күргәзмә залы эшли. Бу залда урта гасырга кагылышлы экспонатлар саклана. Алар барысы да шушы җирлектә табылган. Эш кораллары, сугыш кораллары, хәрби киемнәр, чүлмә калдыклары. Монда барысы да бар. Бу залда төбәкнең табигаты белән танышып була. Бу төбәктә борынгы заманнарда мамонтлар яшәгән дип мин сезгә бер әйткән идем инде. Монда да мамонтларның сөякләрен күреп була. 1902 елда Кристиан Николай Мельников менә мондый велосипед эшли. Аның велосипедны үз күзләре белән күргәне булмаган. Инде 1909 елда ул безнең велосипедларга ошаган велосипед ясый. 19 гасырда бу йортта беренче гильдия сәүдәгәр Алексей Подруев яшәгән. Һәм без монда шул чордагы йорт җиһазлары белән таныша алабыз. 1781 елда Екатерина II указы буенча шәһәргә Чистополь исеме бирелә. Чистополь, чистое поле, татарлар аны Чистай дип йөртәләр. Чистай гомумән сәүдәгәрләр шәһәре булган. Һәм алар менә мондый кибетләрдә сәүдә иткәннәр. Чистайда республикабызның башка районнарында кебек үк төрле милләтләр элек-электән дус тату яши. Биредә керәшеннәр, чувашлар, руслар, татарлар көн күрә. Чистайда татарлар иске татар бистәсендә яшәгәннәр. Һәм 1859 елда биредә мәчет ачыла. Элеккеге заманда фотога төшәр өчен 1 сәгатькә якын селкенмичә утырырга туры килгән. Миннән булмас иде дуслар. Мин инде ардым. Музейның ишекләре һәркем өчен ачык дуслар. Туган як тарихын өйрәнегез дип, мин сезнең белән сау булашам.